Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Шәкертләр сөенече. Буа мәдрәсәсендә Рамазан айы барышында шәкертләргә садака итеп китерелгән азык-түлектән ифтар мәҗлесләре оештыралар. Тәрәзәләр язга елмая, табигатьтә чыны яз башланырга тора. Татарстанга күптән көтелгән җылы һава фронты килә. Без бергә Татарстанда шул исем белән ел сайын үткәрелә торган балалар халык иҗаты фестиваленең зона ярышлары башланды. Бүгенге Россиядә ил президентын сайлауда барлык 100% бюллетеннар эшкәртелгән. Ахыргы нәтиҗәләр 21 мартта билгеле була. Бер сүзсез, Россия президенты булып дәүләтнең гамәлдәге башлыгы Владимир Путин сайланды. Ул сайлаучылар тавышларының 87,28%-ын җыйды. Татарстанда исә Россиянең хәзерге президенты өчен сайлаучыларның 88,74% тавыш бирде. Теманың дәвамы алдагы язмада. Россия президентын сайлауга йомгак ясалды. Кешеләрнең тавыш бирүгә килү дәрәҗәсе ил буенча 77%-тан, Татарстанда 84%-тан артык. Сайлау лидеры илнең хәзерге президенты Владимир Путин, аның өчен рекордлы санда сайлаучылар тавыш бирде. Татарстанда ул 88,74%. Калган кандидатлар Николай Харитонов 4,83%, Леонид Слуцкий 3,93%, Владислав Даванков 1,53%. Шушы 3 көндә без 5 районда һәм 15 участокта булдык. Барлык участокларда да бәйрәм рухын, гражданнарның актив тавыш бирүен күрдем. Халыкара белгечләр участоклардагы бәйрәм рухын бәяләделәр. Сайлаулар май чабу атнасында узды бит. Шулай ук сайлауга кешеләр гомумән алганда гаиләләре белән килгән. Татарстан сайлау участокларында хукук бузулар да булмаган дип хәбәр иттеләр. Барысы да бик яхшы оештырылган. Ялган бюллетеннәр ясарга яки икенче тапкыр кулланырга мөмкин түгел. Мондый система хәтта Испаниядә дә юк. Татарстан үзәк сайлау комиссиясендә сайлау нәтиҗәләренә йогынты ясаучы шикаят һәм хукук бузулар булмады. Читтән күрсәтелгән басымнарга да карамастан, Татарстанда сайлау закон таләпләре нигезендә һәм тыныч узды. Монысын мин аеруча ассызыклыйм. Сайлау барышының үтә күренмәллеге аеруча җентекләп тикшерелде. Россия президентын сайлауда тавыш бирүнең беренче нәтиҗәләре билгеле. Соңгы нәтиҗә 21 мартта була. Алда 6 елга сайланган ил президентының инаугурациясе көтелә. Миләүшә Мусина, Инна Данилова, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Башка темаларга күчәбез. Язның 1 март айы тәмамланырга да нибары 13 көн калып бара. 2 көннән яз фасылының көн белән төн тигезләшкән көне. Нәүрүз, яңа ел, яңа көн дигәнне аңлата. Бу табигатьтә чын яз башлану көне. Синоптиклар мартның якындагы көннәрдә Татарстанда һава температурасы нормадан 1-2 градуска югарырак булыр дип фаразлый. Бераз гына явым-төшемнәр атна башында һәм ахырында булырга мөмкин. Иртәгәдән атмосфера басымы кинәт арта, төннәрен салкын, урыны белән 10 градуска кадәр, көндез һава температурасы 4 градус җылы, атна ахырына синоптиклар 6 градус жылы вакыт әйтә. Рамазан айының 19 көнендә, ягъни 29 мартта, Казан Экспо күргәзмәләре үзәгендә 12-нче республика күләм ифтар уза. Биредә барлыгы 12 мең кешенең катнашуы көтелә. Бу турыда Татар информ мәгълүмат агентлыгында булып узган матбугат конференциясендә оештыручылар сөйләде. Ифтар уза торган майданчыкта гаилә кыйммәтләренә багышланган вәгазьләр яңгырар дип көтелә. Шулай ук нәзарәт бүлекчәләре эшчәнлеген чагылдырган экспозициялар да эшли. Ифтарга билетларны мәчетләрдән яки Татарстан мөхтәсибәтләреннән алырга мөмкин. Быел да билетларны электрон рәвештә алырга була. Республика күләм ифтарга баручыларга уңайлы булсын өчен шәһәр яны поездларында бушлай рейслар оештырыла. Ифтарда барлыгы 700-дән артык волонтер хезмәт күрсәтә. Безнең шушы республика күләм ифтарны үткәрүдә волонтерларыбыз алар катнашында. Быелгы елында аерым бәлкем күнә барып, саннары артудан белүдән миндә безгә заявкаларны бирүчеләр 900-дән артып киткән иде. Шулардан аермалы буларак көне үзгәрү сәбәпле 29 март көнендә әлбәттә безнең 700-ләп артык волонтер катнаша. Һәм әйтү буенча
әйтеп китәргә кирәгенчә, алар безнең бер көнне 29 март көнендә генә катнашмыйлар, шулай үк 3 көнне, чөнки әзерләнү көннәреннән 27-се, 28-се көннәреннән үк шулай үз эшләрен башлап җибәрәләр. Республикабызда көндә тәрәвих намазлары, мәчетләрдә ифтар ашлары уза. Район авылларда да игелек, шәфкатьлелек эшләү аенда ифтарлар уздыралар. Әйтик, Буа мәдрәсәсе шәкертләре өчен ризыклар хәйриячеләр ярдәме белән әзерләнә. Теманы Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин дәвам итә. Ифтарда мәдрәсәдә 50 кешегә табын әзерлиләр, шул кадәр сонда шәкерт биредә көндезге бүлектә читтән килеп укый. Тулай торакта яшиләр. Ашчылар меню төзегәндә азыкның көне буена энергия бирерлек балансланган булуына игътибар итәләр. Рамазан аенда идәге кебек кабыр азыклары да пешерәләр. Пируга, пирожкилар төрлеләндерергә тырышабыз. Һәм аларны инде сәхәргә дә әзерләп калдырабыз. Алар бик риза булып, канәгать булып калалар. Мәдрәсә укучыларына аш-су әзерләү өчен продуктларны садака итеп буалалар китерәләр. Рамазан аенда мондый хәйриячелек аерым күмәк төс ала. Мәдрәсә директорының укыту буенча урынбасары Радия Хәсәнова белдерүенчә, авыз ачкан кешене ашату бик саваплы гамәл ул. Менә шушы садакалар исәбенә инде менә без төрле тәмле әйберләр, яшелчәләр белән аларны иртән дә, кичен дә, сахарда да һәм ифтарда да сыйларга тырышабыз. Авыз ачканнан соң шәкертләр күмәк рәвештә кичке намазны укыйлар. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Узган атна сәяси вакыйгаларга бай булды. Илебез тарихында улуг вакыйга Россия президентын сайладык. Бөтен дөнья яшьләр фестиваленә багышланган иҗат аша тынычлык һәм бердәмлеккә бәйгесенә йомгак ясадылар. Казанның 11-нче интернат мәктәбендә Мәрхәмәт, Милосердие берләшмәсе депутатлары ярдәмендә ремонт үткәрелде. Бу һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Узган ялларда тарихи вакыйга Россия президенты сайлауы узды. Быел беренче мәртәбә 3 көн дәвам итте. Республика халкы тавыш бирүдә бик актив катнашты. Тавыш бирү барышында 16 мең күзәтүче теркәлгән иде. Шуларның 11 меңе төрле сәяси партия вәкилләре. Шулай ук халыкара күзәтүчеләр дә катнашты. Татарстанның үзәк сайлау комиссиясе хәбәр итүенчә, сайлау гадәти режимда узган, тавыш бирү барышына йогынты ясаучы хокук бузулар теркәлмәгән. Республикада беренчеләрдән булып Татарстан рәисе тавыш бирде. Рөстәм Миңнеханов хатыны Гөлсинә ханым белән бергә сайлау участогына килде. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин хатыны Луиза Әкрәмовна белән бергә традиция буенча башкаланың 116-нчы лицейна тавыш бирергә килде. Фәрит Мөхәммәтшин илнең лаеклы лидерын сайларга кирәк, чөнки һәркем аның киләчәге тыныч һәм ышанычлы булуын тели дип белдерде. Без беренче көнне тавыш бирергә тиеш. Үрнәк күрсәтергә кирәк. Битараф булып калырга мондый заманада ярамый. Шуның өчен без беренче көнне килеп тавышыбызны бирдек. Күп милләтле зур илебезнең дөньяда Россия җитәкчесен сайлана. Шуның өчен бик җаваплы да һәм бөтен халык кызыксынып, матур иттереп менә очрашулар күп булды бит инде. Сайлауга бәйрәмгә килгән кебек, борынгы традициялар Казан дәүләт мәдәният институтында дәвам итә. Анда 2 участок эшләде. Иртәнге сагать 8-дән башлап сайлаучыларны институт ансамбльләре һәм коллективлары каршы алды. Концерт программасын Россия һәм Татарстан дәүләт гимннарыннан башладылар. Даими тавыш бирүчеләрдән тыш бирегә яшәү урыны буенча тавыш бирү турында алдан ук гариза килгән. Югары уку йорты укытучылары һәм студентлары үз тавышларын бирде. Килүчеләр арасында иртәдән үк яшьләр, шулай ук гаиләләре белән тавыш бирүчеләр дә күп иде. Рамазан айында Татарстаннан Мәккәдәге кеше хаж кылучы 100дән артык милләттәшебез Россия президентын сайлауда катнашу өчен Җиддәгә барган. Алар үзләренең гражданлык бурычын Җиддәдә Россия Федерациясе генераль консуллыгында үтәде. Республикада яшәүче һәркемнең Татарстанда бүләк алу автомобиль оту мөмкинлеге бар иде. Моның өчен сайлауга килгән гаиләләр социаль челтәрләрдә гаилә белән сайлауга хэштег белән фотосурәтләр урнаштырырга тиеш иде. Татарстанда эш җиңүче билгеләнде.
машина ияләре Актаныш районыннан Гардисламовлар гаиләсе, Лаеш районыннан Хөснетдиновлар гаиләсе, өченче Лады грантының хуҗасы Эльвина Митрофанова булды. Ул сайлау участогыннан ире белән уртак фотосурәт урнаштырган. Сайлауның соңгы көнендә Акбарс аренасында гаилә фестивале узды. Анда 50 меңнән артык кеше катнашты. Республика халкына Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать итте. Һәммәгезгә дә шушы изге эшләрдә катнашканыгыз өчен зур рәхмәтләр. Исән сау булыгыз. Үзегезне саклагыз. Илләребез тыныч булсын, республикабыз гөрләп торсын. Рәхмәт сезгә. Идел буе физик культура, спорт һәм туризм университетында тынычлык һәм татулык иҗаты 4-нче төбәк этно-мәдәни студентлар конкурс фестиваленә йомгак ясадылар. Ул Сочида тәмамланган бөтен дөнья яшьләр фестиваленә багышланган иде. Башта махсус стипендияларга ия булган студентлар арасында конкурста җиңүчеләрне бүләкләделәр. Алар Татарстан рәисе каршындагы Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссиясе ярдәмендә оештырылды. Милли мәдәниятне үстерүгә керткән өлешләре өчен 100 стипендиат үз бүләкләрен алды. Конкурс фестивальдә 500 меңнән артык студент катнашты. Сайлап алу турларында алар вокал, хореография, инструменталь музыка һәм нәфис сүз номинацияларында үз осталыкларын күрсәтте. Конкурста катнашучыларның иҗатын профессиональ артистлар һәм мәдәният эшлеклеләреннән торган жюри бәяләде. Гала-концертта Татарстанның 900 югары уку йорты студенты, шулай ук дөньяның 55 иленнән бөтен дөнья яшьләр фестивалендә 100 кеше катнашты. Җиңүчеләр акчалата сертификатлар алды, алар үз иҗаты үсешенә тота ала. Шундый җәмәгать шалып барганыгыз өчен сезгә мин бик рәхмәтлемен. Инде мөмкин булганында әлбәттә инде туган телебезне сакларга тырышырга кирәк, чөнки татар теле безнең республикабызда икенче дәүләт теле. Инде Татарстаныбызны яратабыз икән, инде татар егетләре, кызлары үзенең туган телен хөрмәт итеп, аны якын итеп, аның кадерен белеп, аның матурлыгын, аның әдәби нәфислеген сокланып, яратып, аны сакларга тырышырга тиеш. Инде әз генә аңа да өлеш кертсәгез, мин сезгә тагын да рәхмәтле булам инде. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Быел милли тапшырулар редакциясының иртәнге эфирында яңа сәхифәләр саны артты. Аларның күбесе телебезне үстерүгә, милли мәдәниятебезне баетуга, гаилә традицияларын саклауга багышлана. Бүген сезнең игътибарга тагын бер сәхифә тәкъдим итәбез. Дөресләү дәресләре язуда һәм сөйләмдә еш очрый торган хаталарны төзәтү, кайбер онытылган кагыйдәләрне кабатлау, аларны мисаллар белән аңлату рәвешендә оештырылган. Сәхифәнең алып баручысы Ания Гыйбадуллина һәм чакырылган белгеч әзерләгән беренче көрәш дәрес белән таныштырабыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Туган телебездә даими аралашып торуга да карамастан, сөйләшкәндә һәм язганда еш кына икеләнергә туры килә. Хаталанмаска, телебезне бай һәм саф килеш сакларга теләүчеләр өчен без дөресләү дәресләрен башлап җибәрәбез. Студиядәге белгеч белән таныштырып китәм. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге мөдире Ринат Сәфәров. Исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Ринат әфәнде, беренче сорау. Дөресме, хаталымы икәнен каян белергә соң? Иң беренче чиратта шуны әйтеп китәргә кирәк, дөрестлек һәм хаталык ул иң беренче әдәби телгә бәйле. Әдәби тел ул безнең милли телебезнең аерылгысыз бер өлеше. Ягъни милли тел ул киңрәк төшенчә. Һәр милли телнең дә әдәби формасы булмаска да мөмкин. Шөкер, безнең татар телебезнең бик борынгыдан килгән әдәби формасы бар. Әдәби формага без капма-каршы куябыз диалектларны һәм сөйләм телен. Әдәби тел дигәндә ул берникадәр ясалма әйбер. Ясалма, ни өчен ясалма? Мәсәлән, әдәби телдә безнең сүгенү сүзләре юк. Яки диалектларда кулланылган формалар була алмый. Менә бу безнең берникадәр нормага китерә торган әйбер. Һәм монда норма булгач, нормага кергәннәре дөрес була, нормага кермәгәннәре хата була дип санарлык нигезебез бар. Урамда үзара сөйләшкәндә без нинди телдә сөйләшәбез димәк?
Гомумән без урамда үзара сөйләшкәндә ниндидер норма турында уйламыйбыз. Норма ул иң беренче чиратта фән теле, ул газета, телевидение теле, ул масса күләм мәгълүмат чараларында кулланыла торган, бөтен милләткә аңлаешлы булган тел. Демәк, без сезнең белән бүген әдәби телдә сөйләшәбез. Әлбәттә. Һәм ул ниндидер кануннарга буйсына. Әлбәттә. Үзен мәгърифәтле, укымышлы дип санаган кеше ул әдәби теленең тагын да камилрәк булуына ирешергә тырыша. Шуңа күрә монда төп чыганак ролен әйткәнемчә академик грамматикалар һәм сүзлекләр беренче чиратта үти, һәм андыйларны булдыру өчен әлбәттә фәнни оешма булырга тиеш. Менә сезнең каршыгызда китап бар. Әйе, менә мин бу татар теленең аңлатма сүзлеген алып килдем. Ул бөтен сүзлекләрнең дә атасы дип атарга да була аны. Ул һәрбер телдә дә, һәрбер халыкта да булмаска да мөмкин. Бездә ул бар. Татар теленең аңлатма сүзлегенә әдәби телебезгә кергән барлык сүзләр дә урнаштырыла. Ягъни берникадәр ул шул әдәби телебезнең шикләрен күрсәтә торган сүзлек. Кагаз форматындагы китап кына түгел бит әле, сез интернет ресурсларда эшләгәнсез, әйеме? Бу институтның бик зур хезмәте инде. Һәм шул бер кеше дә әйтә алмый, миндә сүзлек юк дип, бөтен кешедә интернет бар, һәм аны ачып, шушы сылтама аша кирип карап була үзеңә кирәкле бөтен әйберне. Шулай. Ни кызганыч, безнең сүзлекләребездә, башка хезмәтләребездә бик шикле күләмдә генә басыла. Һәм күпчелеге чиракта аларны сатырга да сату каралмаган. Менә халыкка ирештерү чарасы буларак без аларның һәрберсен, һәрбер китабыбызны, һәрбер сүзлегебезне без интернетка урнаштыра барабыз. Ул беренчедән Тел әдәбият һәм сәнгать институтының сайтында яки Фәннәр академиясының сайты аша кирип булганда, сүзлекләребез безнең махсус электрон сүзлекләр фондында урнаштырыла. Анда чыннан да аңлатмалы сүзлек тә бар, анда тәрҗемәле сүзлекләр дә бар, һәм ортологик дип атала торган сүзлекләр дә бар. Ортология ул безнең нәкъ шул нормалар белән шөгыльләнә инде. Әйтелеш нормалары безнең орфоэпик сүзлектә урын таба, һәм язылыш нормалары орфографик сүзлектә урын таба. Һәм орфографик сүзлекнең менә үзенчәлекле бер төре безнең күптән түгел генә табадан төште. Ул баш хәрефтәнме, юл хәрефтәнме дип атала торган сүзлек. Менә бу да язу белән язып телне язма формасында кулланучыларга бик файдалы. Төр организм шикелле үзгәреп торгачтан сүзлек байлыгыбыз, лексикабыз. Нинди мисаллар китерә аласыз? 19-20 елларда безнең үз изоляция сүзе килеп кирде. Ул инде безнең сүзлектә хәзер урын алды. Мисаллардан җәзбә сүзе исемә төште. Менә хәзер мисал өчен хәзер кахва кайнатучылар, кахва эчүчеләр бик күп. Менә бу аны кайната торган савытның нәрсә икәнен татарчасын белүчеләр аз булып чыкты. Менә ул сүзләр кирде. Шулай ук мәгълүмат технологияләре белән бәйле яки информатика белән бәйле сүзләр, яки сүзнең мәгънәләре, алар сүзлеккә теркәлде. Шул ук тышкан, компьютер тышкан турында сүз бара. Алар элек юк иде, элекке сүзлекләрдә. Алар яңа басылып чыккан сүзлекләргә әлбәттә алар урын тапты. Ринат әфәнде, минем сезгә шундый тәкъдимем бар. Әйдәгез, менә бу сәхифәбезнең азагында без сездән берәр нинди матур гыйбәрә, канатлы сүз көтеп калабыз. Кирәкле кишер яфрагы дигән фразеологизмга тукталыйк. Каян килеп чыктыккан соң ул шундый гыйбәрә? Мәсәлән, яшелчәләрне пакетларга тутырып алабыз. Кайчандыр алай булмаган. Кайчандыр кишерне саткан вакытта аны әнә шул яфракларыннан бәйләп сатканнар. Берничә кишерне бәйләп. Менә аның яфрагы, дөресен әйткәндә, шүп инде ул. Ләкин шул сату вакытында гына 5-6 кишерне бәйләп торыр өчен булса да кирәк бер әйбер булганлыктан, аны ташламаганнар сатып җибәргәнче. Сатып алучы да инде аны күтәреп алып кайтырга тиеш булган. Без аны барыбыз да аңлыйбыз, кишернең яфрагы кирәк түгел, ләкин менә вакытлыча гына булса да аны түзәргә кирәк инде аның барлыгына. Бу безнең сәхифәбезгә кагылмый дип уйлыйбыз инде без. Кирәкле кишер яфрагы булмас, безнең сәхифә бик тә файдалы сәхифә булыр дип өметләнеп калабыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Сезгә рәхмәт.
Хөрмәтле телевизор караучылар, сәхифә безнең беренче чыгарылышы шушының белән тәмам. Алда безне төрле темаларга кызыклы дәресләр көтә. Безнең максат сөйләшкәндә, язганда еш була торган хаталарны ачыклап, аңлатып, бергәләп дөресләү. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Татарстанда ел сайын үткәрелә торган «Без бергә» балалар халык иҗаты фестивале яңадан старт алды. Март башында районнарда фестивальнең муниципаль этаплары үтте, шушы көннәрдә муниципаль бәйгедә җиңүчеләр зона этапында талантларын күрсәтә. 8 номинацияны берләштергән бәйгедә Опас районы халкы да катнашты. Гореф-гадәтләрне, милли мәдәниятне берләштергән чарадан алдагы язма. Без бергә балалар халык иҗаты республика фестиваленең бәйрәм рухы район мәдәният йорты фойесыннан ук башлана. Биредә балалар, гаиләләр башкарган кул эшләнмәләреннән күргәзмә оештырылган. Каратунда яшәүче Гөлнара Гафарова бәйгедә кызы белән катнаша. Алар икесе дә кул эшләренә оста. Кызым кандаши методы белән шундый матур чәчәкләр ясый. Мин инде алышмыйм. Шундый кәрзиннәр күрәм. Бу искусственный ротан. Дәвеш мәктәбендә оста куллар дип исемләнгән түгәрәк эшләп килә. Ясмина Галләмова бирегә яратып йөри. Анда балалар кул эшләренә өйрәнә. Мин бәхетле гаиләм белән яшим, туганнарым белән. Нәселебез дәвамчысы мин беләм. Горурланам гаиләм белән. Шәҗәрәләр күрсәтәк. Төрле конкурсларда катнаштык. Һәм гаиләбездә төрле шөгыльләр белән төрле конкурсларда катнашып, урыннар да алабыз. Бәйгенең икенче өлеше тамаша залында үтә. Әкиятләр сәхнәләштерелә, биюләр, халык җырлары башкарыла. Балалар гына түгел, чарада сәнгатьне, иҗатны үз итүче гаиләләр дә катнаша. Без бергә 8 номинацияны үз иченә ала. Бәйгенең район күләм сайлап алу турында җиңүчеләр фестивальнең республика күләм турында катнаша. Без бергә халыкның зиһенен, гореф-гадәтләрен, тарихын, бөтен күңел байлыгын саклап, аны буыннан буынга тапшыручы, милләтләр бердәмлеген булдыручы кадерле хәзинә. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Хәерле көн, Эльза. Бүгенге программада ниләр көтелә? Хәерле көн, Чулпан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген татар профессиональ рәсем сәнгатенә нигез салучы шәхес, киң кырлы иҗат әһеле, график сынчы, монументаль сәнгать һәм театр рәссамы Бакыяга Урманчыга багышлана тапшыруыбыз. Инде берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Бүген уразаның 9-нчы көне. Авыз ачу 17 сәгать 56 минутта була. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Яңа бер көн җирдә туып килә. Тәрәзәләрдән якты бер көлә. Казан бүген ахры концерт бирә. Таныш киләр моңа ишетелә. Бу Шопен да, Бетховен да түгел. Шулар заты, шулар кардәше. Бу татарның җир табигать биргән кабатланмас мәшһүр сәйдәше. Бу көйләрдә көн батышта, көн чыгышта түгел, үз ахаңы шушы якларның. Бу көйләрдә мин тарихын укыйм, кан тибешен тоям татарның. Туган якның табигатен таныйм бу көйләрдән, сәйдәш моңыннан. Кыйгачланып әнә киек кышлар күтәрелә кандыр буеннан. Туган якның болыннарын күрәм. Шул көйләрдә җайга тирбәлеп, яшь егетләр әнә пешән чаба, изүләрен чишеп җибәреп. Бу көйләрдә бөтен тулылыгы, матурлыгы туган якларның. Бу Шопен да, Бетховен да түгел. Бу сәйдәше безнең татарның.